Безнең заманда һәркем үз дөньясында яши. Тик болай яшәп, чын дөньяны югалтырга да мөмкин. Димәк, күпме вакыт калганын әйтә алмыйсыз? Ничек инде ул? Яңа дөнья турында 6 хикәя. Нәрсәгә кул куюыгызны аңлыйсыздыр, кечкенә булса да бу хирургия процедурасы. Шушы уен өченме? Соннар эпохасының караңгы ягы. Киләчәктә яшәрмен дип көтмәгән идем. Тик менә ул алдыбызда. Якынлашып килүче заман хикәяләре. Бу сезнең беренче тапкыр үтерүегезме? Үтергән чакта нәрсәләр хис иттегез? Уникаль сериал. Мине яздырып барганнар. Мөһим сорау. Ничек? Ноутбук камерасы аша. Һаманда курыкмыйсызмы? Әзерме? Саннарга күз салсак, сез даими рәвештә популяр булып барасыз. Баларның берсе дә бәхетле түгел. Акылланулары сабый баладан да хәтеррәк. Сингулярлык компьютерның бездән акыллырак булуын дәлилли. Хатын-кызның ирдән зирәгрәк булуы сыманрак. Тотып башар идем үзеңне. Кешеләр бер-берсен кызгана беләләр. Үтерергә теләү хас түгел безгә. Эләктем. Алда. Бу бит шундый күңелле. Якты. Булырга тиеш иде. Киләчәк көтә. Кара көзгө.